Бу шәһәр меңләгән кешене магнит сыман үзенә тартып тора. Һәм татар яшьләре искәрмә түгел. Кайбер мәгълүматлар буенча Мәскәүдәге татарлар саны 1 миллионга җитә. Бу рәсми саннар түгел, ләкин алар чын булса, Мәскәүдәге татарлар саны Казанга караганда да күбрәк булып чыга. Метро, тыгымнар, астрономик бәяләр, көндәшлек – бу яшьләрне бу төшенчәләр бер дә куркытмый. Көн сайын бу шәһәргә меңләгән халык агыла, һәм бу меңнәрнең һәр кайсысы бирегә килеп үзенең хыялын чынга ашырырга тели. Мәскәү күз яшьләренә ышанмый, һәм алар моны бик яхшы аңлый, әмма шулай да Казанга әйләнеп кайтырга ашыкмый. Чөнки һәр кайсысы хыялына таба атлап бара. Мансур Сәгъбетдинов Азнакайда туып үскән. Мәктәптән соң Мәскәүгә физика институтына укырга керә. Югары уку йортын тәмамлау белән Татарстанга кайтырга ашыкмый. Ил башкаласында калырга карар кыла. Хәзер ул мәктәптә физика укыта. Буш вакытында татар-мөселман чараларында волонтер булып катнаша. Менә бу юлы да без аны Түбән Новгород өлкәсеннән Мәскәүгә кунакка килгән татар балалары өчен оештырылган чарада очраттык. Татарстанга кайту ниятләре булды. Хәзер дә кайбер чакта Татарстанга кайту турында уйлыйм. Ләкин монда институттан калган дусларым бар. Гаяр Нуриманов тумышы белән Түбән Новгород өлкәсеннән. Мәскәүдә инде 13 ел гомер итә. Әле һаман да өйләнмәгән, ләкин эше яхшы. Балык ширкәте белән җитәкчелек итә. Авыр иде, дуслар юк иде, белгәннәр юк иде, ялгыз гына идем. Әтияне мин инде әтияне миңа ярдәм иттеләр. Мин урнаштым укырга әввәлән иң беренче. Укыганнан соң инде эшләп киттем, аннан тагы укырга урнаштым. Әле инде шул эшләремне алып барамын. Беренче вакытлар Мәскәүдә авыр иде. Аннан инде тора бара, еллар уза. Инде дуслар күбәйде, белгәннәр, күп кеше белән таныштым, төрле организациялар белән тоже сотрудничать иттек, хезмәт иттем. Шунардан Мәскәүдә инде икенче туган җирем дип саныймын инде Мәскәүне мин. Хәзер Гаяр Нуриманов татарча фильмнар төшерү белән шөгыльләнә. Ул хакта без киләсе тапшыруларыбызда һичшиксез сөйләрбез. Телевидение алып баручысы Әдилә Хадиеваның Казандагы тормышы гөр килә. Кызыклы эш, һәр көн сайын ниндидер ачышлар, ләкин ул да көннәрдән бер көнне барысына ташлап Мәскәүгә китәргә карар кыла. Һәм бер дә үкенми. Киттем, бер атна эчендә эш таптым. Ничектер күрәсең минем опыт ничек була әле? Тәҗрибә. Күрәсең минем тәҗрибәм эшкә алучы кешеләр өчен бик бай булып күренгәндер, һәм эшне бик тиз таптым, бер нинди проблема күрмәдем. Яшәү мәсьәләсе? Яшәү мәсьәләсендә бик тиз киңәштем. Башта иптәш кызымда яшәдем, ә минем тормыш кардинал үзгәрмәде. Мин ничек Казанда йөгереп йөри торыйм? Уку, эш, телевидение, уку, эш, телевидение, уку, эш, телевидение. Иртә тордың, шәп киттең, төнлә кайттың. Нәкъ шундый тормыш минем монда. Яшәү мәсьәләсе Мәскәүдә иң актуаль мәсьәләләрнең берсе. Арендага әзме күпме яхшы фатир алыйм дисәң, айына кимендә 30 000 сум түләп барырга тиеш буласың. Бу егетләр инде Мәскәү метросына да, Мәскәү тыгымнарына да ияләшкәннәр. Чөнки бу мөмкинлекләр шәһәре. Бик зур шәһәр, хорошие возможности профессионального развития, личностного развития. Большой город, большие возможности. Здесь есть для татар очень много возможностей развиваться в плане еще своей культуры, то есть развивать свою культуру. Например, выучить татарский язык, если человек его не знает, начать заниматься танцами татарскими. Мне татарча заракина белем. Ну, хотелось бы, да, его подтянуть, чтобы когда приезжаю к себе на родину, Башкирию, и когда приезжаю к друзьям в Татарстан, там уже спокойно общаться на родном языке. Данил да, Виталий да әле өйләнмәгән. Хатынлыкка әйтеп һичшиксез татар кызларын алырга телибез диләр. Эшләре яхшы, Татарстан, Казанны яратсалар да, кире кайтырга артык атлыгып тормыйлар. Той работы, которой я занимаюсь здесь, в Москве, она есть в Казани, но ее мало, в меньшей степени она сосредоточена в регионе. Все управление идет из центра, из Москвы. Да, я могу найти там такую работу, она будет оцениваться в разы меньше, чем здесь. На мой взгляд, да, Казань это провинция, там жизнь идет размеренно. Вот, но мне нравится очень Казань. Вот, в будущем, конечно, мне, наверное, хотелось бы там построить дом, создать свою семью. Но это будет зависеть от бизнеса моего. Если он там пойдет, то будет все хорошо. Вот, если
туда переезжать, не создавая там бизнес, то, конечно же, там будет tяжело очень жить. Мәскәүдә хезмәт хакы югарырак, ләкин таләпләр дә зуррак. 2 ел элек Казаннан киткән Әдилә моны хәзер яхшы белә. Мәскәүдәге эш белән Казандагы эш аерыла дип уйлыйм, чөнки Мәскәүдә таләпләр зуррак. Критерийлардан күбрәк. Монда синең урыныңа утырырга теләүчеләр бик күп. Һәм эштә конкуренция дигән әйбер бик күп. Казанда татарга беренчедән якын. Икенчедән кешеләр барыбер да бер-берсен белә. Мәскәү белән Татарстан арасында аерма бик күп. Мәскәүдә күп төрле националистлар яшиләр һәм алар белән аралашабыз. Кайбер чакта ничектер авыр да була, кайбер чакта киресенчә җиңелрәк тә була. Аерма бик күп инде. Мин инде Мәскәүдә күпме торамын. Мәскәүдә балалар үстереп, тәрбияләргә, үземнең киләчәк гаиләм белән шуңа инде максатым бара, шуңа инде тырышамын. Татарстанга кайткач, үземне өйдә шикелле хис итәм. Авылга кайтсам да, яисә берәр шәһәргә кайтсам да, Татарстан инде минем өчен шундый бер туган җир булып кала.